Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга кайбер темалар турында кыскача. Предприятиеләрдә хезмәткәрләрне диспансерлаштыруны контрольга алырга медицина тикшерү вакытында чалларда нинди авырулар ачыклана. Рөстәм Миңнеханов православие гимназиясе төзелешенә 100 миллион сум акча бүлеп бирде. Чаллыга эш сәфәре белән республика башлыгы килде. Мәләкә сортында транспорт проблемасы хәл ителгәнме? Элек безгә яш микрорайонда яшәүчеләр берничә тапкыр шикаят белән мөрәҗәгать иткән иде. Алар сүзләренчә зур сыйдырышлы автобусларга мохтаҗ булганнар. Элегрәк газелькалар гына йөргән һәм яңа шәһәргә барып җитү кыен булган. ГС ягына бер генә җәмәгать транспорты да юк иде ди алар. Быел Чаллыда транспорт реформасы узды. Мәләкәс Аръягы халкы булган үзгәрешләрдән канәгатьме? Моны хезмәттәшем ачыклады. Мәләкә сорты халкы транспорт белән проблемаларга бер ел гына зарланмаган, коляскалы яшәниләргә бигрәк тә кыен була. Аз сыйдырышлы автобусларга алар утыра алмаган. Зур сыйдырышлы автобуслардан 26 маршрут кына йөргән. Халык сүзләренчә, элегес ягына китү өчен такси чакыртырга яки җәяү барырга туры килгән. Хәзер исә монда 4 маршрут йөри: 9-нчы, 10-нчы, 10-нчы һәм 26-нчы. Часто ездим, приходится ездить. Сейчас автобусы ходят лучше. И развязка лучше стала, то есть можно в любой конец города уехать, не так, как раньше. Отлично ходим, через каждые 10 минут. А раньше через каждый час полтора часа ждали. Раньше так было. Раньше бардак было. Сейчас полный порядок. Нормально все стало. Автобус не дождаться, туда же ничего не ехало. Сейчас более-менее можно уехать. Такие дела. Часто ездите? Постоянно, каждый день. Долго ждать приходится или быстро? Нормально. Ну, как вот написано, что 15 минут, так и ждем. Шулай да проблемаларда калган. Хәзер яңа шәһәрдән кайту өчен ярты Чаллыны узарга кирәк. Все движение у нас ходит только в одну сторону. Вот, например, я сейчас еду на 26-м маршруте, проезжаю на военкомат, санэпидемстанцию. А как мне отсюда уехать обратно до 19-го комплекса? То есть никак. Пешком надо идти. Маршрут номер 10 – это как экскурсионный. Он просто ездит по всему городу. Люди очень опаздывают везде, не успевают приехать никуда. Считаю, что это неправильно. Пусть делают 2 маршрута с Симбике, чтобы один ехал на ГЭС, а другой на Зябь. Автобус йөртүчеләр сүзләренчә, барлык 3 маршрутта актуаль. Алар Мәләкәс Аръягы микрорайонда транспорт проблемасын хәл итә. Чөнки хәзер халык шәһәрнең теләсә кайсы почмагына китә ала. Каждые 10 минут автобус проезжает. 3 маршрута здесь. В Землекесе, по-моему, вообще это беспроблемно это уехать отсюда. Для того, чтобы люди добирались к Землекесе в новый город, на Мира, и, соответственно, с нового города доезжали до санэпидемстанции, также Землекесе, Зябь. Шулай ук машина йөртүчеләр пассажирларның иртәнге 7-дән 9-га кадәр һәм кичке 4-тән 18 сәгатькә кадәр күп булуын билгеләп үттеләр. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Предприятиеләрдә хезмәткәрләрне диспансерлаштыруны контрольга алырга мондый йөкләмәне Ярчаллы мэры Наил Мәхдиев аппарат киңәшмәсе вакытында бирде. Исегезгә төшерәм, быел профилактик чараларга 230 меңнән артык кеше җәлеп ителергә тиеш. 6 ай эчендә 100 меңнән артык чаллылы диспансеризация узган. Медицина тикшерү вакытында нинди авырулар ачыкланганын алдагы минутларда сөйләрбез. Беренче ярты еллыкта гына да 116 мең кеше диспансеризация һәм профилактик медицина тикшерүе узган. Соннар белән сәламәтлек саклау идарәсе башлыгы Рөстәм Ногманов уртаклашты. Булган күрсәткечләр буенча диспансеризациянең икенче этабына тикшерүләрне узучыларның 30% җибәрелгән. Цифры говорят о том, что практически каждый человек, прошедший диспансеризацию, имеет риск развития хронических неинфекционных заболеваний. Также за этот период 2025 года выявлено более 159 тысяч хронических неинфекционных заболеваний в рамках профилактических мероприятий.
Ошықланған аурулар арасында бірінші орында қан айланышы системасы аурулары 45%-қа яқын, екінші типтағы шекер диабеті 4%, ашқайнайту органдар аурулары 3%, яман шиш аурулары да ошықланған. Диспансеризация барышында шундай 36 ұшырақ белгілі болған. Хочу отметить, что 28 из 36 этих случаев выявлены на начальных стадиях заболевания. Это первая и вторая стадия, что чаще всего позволяет успешно излечить данное заболевание. Диспансеризация төлеусіз башқарыла 18 яштан алып 39 яшқа қадәргілерге профилактик текшерулер 3 жылға 1 тапқыр, 40 яштан үлкеніріклер елына 1 тапқыр ел сайын узарға тиеш. В этом вопросе должна быть определенная культура того, чтобы наши с вами коллеги, наши с вами подчиненные прошли бы соответствующую диспансеризацию. Поэтому обращаюсь в первую очередь к вам с тем, чтобы организовать эту работу. Вы тоже должны такие задачи перед отраслями социально-культурной сферы обозначить и поставить. Гражданларға оңайлы болсын үшін ағымдағы елінің ғинварынан мобиль диспансеризация комплексы дәшли башлады. Олар сәуді майданчықларда урнашқан. Берді диспансерлаштыруның бірінші этабын узарға мүмкін. Мұнан тыш программада яңа юнәліш репродуктив сәләмәтлікні бәяләуді барлыққа келді. Оның 18 яштан 49 яшқа қадәргі иратлар һәм хатын қызлар узарға тиеш. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалықлар. Рустам Миңнеханов православие гимназиясы түзілішіне 100 миллион сум бөліп берді. Мүшеліға іш сәфәрі вақытында республика башлығы түзіліш майданчығында болды һәм үсәмә финанс шаралары бөліп беру турында қарар қабыл етті. Есігізге түшірәбіз, бірінші этапны 1 сентябрьға тәмамлау зарур. Гимназия бұл оқу елында оқушыларны қабыл итергә тиеш. Рустам Нургалевич посетил строящуюся православную гимназию. Она строится на средства спонсоров, в том числе и на средства всех тех, кто здесь присутствует. Мы тоже вложили свои личные средства, вне зависимости от вероисповедания. Я тоже лично вложил. Рустам Нургалевич также посетил и осмотрел строящийся исламский духовно-просветительный центр Закамье. Рустам Нургалевич, осмотрев, принял решение поддержать и дальнейшее строительство и этого религиозного объекта. Рустам Миңнеханов түзіліп келуші Жәмих мәшітінде де болды. Татарстан башлығы түзілішіні тәмамлауға ярдәм итәргә кушты. Бүгінгі күндә бердә блоклы газ котельнасы монтажланған, жибәру көйләү эшләре башлана. Котельныйның газ үткәргече, электр кабеле һәм су үткәргече монтажланган. Төп корпуста витражлар һәм тәрәзәләр ясалган. Мәчетнең тышкы ягын тышлау эшләре дәвам итә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Нейропсихологический центр «Разум». Прием ведут нейропсихологи, психологи, логопед-дефектолог, остеопрактик, специалист по сенсорной интеграции. Работаем с детьми с 1,5 лет. Наш адрес: Набережные Челны, 12/34А.